Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ettiğimiz. Biz o şu 5. bitke baro ettik. Fel fikhu fid duai huve fikhun fid din. Dua деген nemeni аңлау, фиқх аңлау, тип тәржімә етіліп етінде біз айттық. Ол динді аңлауға тең. Ва фиқхун фи ибадатиллахи фахуа ибадатун джамила. Дуаны аңлау ул Аллаһы Тәгаләгә гыйбадат итүҙе аңлау. Һәм был бик гүзәл, күркәм гыйбадат. Ва таатун азима һәм бөйөк итәғәт. Ва курбатун минал курабил айзам. Аллаһы Тәгаләгә якынлашыу юлының иң бөйөктәреннән ул дуа. Аллати юхиббуха Аллаһу джалла ва ала мин ибадихи. Һәм быны Аллаһ Тәгалә үз кулдарынан күреүҙе ярата. Аллаһ Тәгаләнең кулдары, ягъни без мусмандар дуа кылһак, Аллаһ Тәгалә быны нык ярата. Вал бахсу фи һазал мавдуъ васи'ун джиддан. Был мавзуҡта, был темала бәхәс кылу, бәхәс ул кардәштәр русса исследование дип тәрҗемә ителә, хатта моны ниндидер университетты беткәндә кешеләр бәхәс язып әйтенде бит. Дипломды яздырдан алда бәхәс булырга тиеш. Ошо һүз ул тикшеренү, карау, өйрәнү мәгънәһендә инде. Ошо мавзуҡты, ошо мәсьәләне тикшерү, карау, өйрәнү ул васиъ джиддан, ул бик киң нәмә. Ва джаванибуху кабира ва муташаъиба. Һәм уның төрле яктары күп һәм тармак, ягъни мына агас үскәндә уның ботактары ян-якка үсә бит инде. Мана шулай ук ошо мәсьәлә без өйрәнгән дуа мавзугы шулай ук төрле айрым мәсьәләләргә бүленә. Зур агастың теге ботактары була, мана шулай ук был мәсьәләне без бүлә алыр инек. Төрле бәләкәй генә теге мавзуктарга. Һәм ысынлап та мана был китап бәләкәй генә. Дуа тураһында зур китаптар да язылган бит инде бит. 300-500 битлек ысынлап та мөһим дәрес, ләкин без һеҙҙең менән шундый бер бәләкәй генә китапты укыйбыз. Ләкин әсъәлуллаһ джалла ва ала ан юяссира лиял итьяна ала мухиммати һазал мавду. Ләкин Аллаһ Тәгаләнән һорайым, ошо мавзуктың мөһим мәсьәләләрен һеҙгә аңлатырга ярдәм итһен. Вал вуқуф ала баъди джаванибихил азима. Һәм уның кайһы бер мөһим яктарын карап китергә ярдәм итһен, карап китергә, аңларга безгә ярдәм итһен. 6-нчы биткә күсәбез. Эре хәрефтәр менән язылган фадлу дуа. Дуаның фазилаты. Фәабдау әүвәлән би баяни шәйъин мин фадаили дуа. Башлайым иң тәүҙә дуаның төрле фазиләттәрен аңлатыуҙан. Ва маканатихи фи шариатил исламия. Һәм ислам шариатында уның дәрәҗәһен, мәкәнә дигән һүз ул кардәшләр олуг, бөйөк дәрәҗәле булу. Дуаның нитиклем зур дәрәҗәле булган гыйбадат икәнен аңлатудан башлайык. Ва шәънихи фи һаза динил ханиф. Һәм ошо безнең ханиф динебездә уның шаны ниндәй? Шан дигән һүз ул дан дигән һүзгә охшаш бит инде. Дуа дигән нәмәнең ислам динендә нитиклем шаны, дәрәҗәһе, урыны нитиклем бөйөк. Ва маканатихи фи китабиллаһ ва суннати расулихи. Уның дәрәҗәһе Коръәндә, ягъни Аллаһ Тәгаләнең китабында, ва суннати расулихи, һәм пәйгамбәренең Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва саллям сөннәтендә нинди урынды биләй дуа. Мана шунан башлап китәйек. Ва ман юталиул Коръан яджид. Кем Коръәнде карай, укый, өйрәнә, шул нәмәне күрер. يجد أن كتاب الله حافل بالآيات الكثيرة والنصوص العديدة.
Алла Тәаләнең китабы туп-тулы күп аяттар менән һәм төрле настар менән. Нас нимә ул, кардәшләр? Нас ул текст дип тәрҗемә ителә, текст. Коръәндә сүрәләр, аяттар бар бит инде, һәм моны дугага бәйле бик күп аяттар бар ти. Әд-далла аля фадли дуа. Улар күрһәтә дуаның бөеклеген, фазиләтен. Ва рафи' маканатихи. Һәм уның бөек маканатын, ягъни дәрәҗәһен. Фа иннака индама тaqra'ul Qur'an تجد أن أول سورة افتتح بها كتاب الله سورة الفاتحة. Qur'anды укыганда һин нимә күрәһең? Qur'анды башлап ебәргән, Qur'анды асҡан беренсе сүрә, кардәштәр, ул әлбиттә Фатиха сүрәһе дип атала, Муштамилатун аля һазихил ибадатил азима. Һәм был сүрә ошо бөек гыйбадатты үз эсенә алган. Ягъни Фатиха сүрәһе әлбиттә ислапта дуга тигән гыйбадатты үз эсенә алган. Быны һез беләһегез, чөнки Фатиха сүрәһен бөтәгездә яттан беләләр, Ва хатиматул Qur'an суратун нас айдан муштамилатун аля һазихил ибадатил азима. Һәм шулай ук Qur'анды ябуысы һуң сүрә, хатима, ягъни ябуысы, бетерүсе һуң сүрә, уның да ул да ошо бөек гыйбадатты үз эсенә алган. Ан-Нас сүрәһендә лә ислапта дуга бар. Фа китабуллахи уфтутиха биддуа ва хтутима бих. Тимәк, Алла Тәаләнең китабы дуга менән башланган һәм дуга менән ябылган. فالدعاء الذي في الفاتحة هو أعظم الأدعية على الإطلاق. Фатихала булган дуга ул бөтә дугаларның иң бөеге. أعظم الأدعية. سؤال الله تبارك وتعالى الهداية إلى صراط المستقيم. Нинди дуганы күз уңында тота, кардәштәр? Фатиха сүрәһендә иһдина ссиратал мустақим дигән һүзләр бар. Эй Аллаһ, безне юнәлт, иһдина ас-сиратал мустақим, тура юлдан, Әлбиттә, был иң бөек дуга. Ва ан юҗаннибал абда турqad-dallin вал мағдуби алейхим. Һәм шулай ук бар Фатиха сүрәһендә шундый дуга. Аллаһ Тәала безне ярак тотһын адашкандар һәм Аллаһ Тәаләнең асуы төшкәндәр юлынан тыелган. Моны беләбез. Далин, мағдуб алейхим. Бындай кешеләрдән ярак булайык, тура юлга якын булайык дигән. Әлбиттә, һүзләр ул ислапта дуга. Ва хатимату китабиллахи джалла ва аля фиһи дуа бит-таъавуз бихи. Һуңгы сүрә, ягъни Ан-Нас сүрәһе, унда таъавуз дигән нәмә бар. Аллаһ Тәаләгә һыйыну эзләү. Мин шаррил васвасил ханнас. Кемдән һыйынабыз Аллаһ Тәаләгә? Һыйынабыз явызлыктан васвас итүсе заттың, ягъни шайтан, ханнас, яшенүсе, васвас итүсе заттың, ягъни шайтандың явызлыгынан без Аллаһ Тәалә хузурында яшенәбез, һыйынабыз Аллаһ Тәалә. Аллази ювасвису фи судурин нас минал джиннати ван нас. Ул зат кешеләрнең күңеленә васваса кыла һәм кешеләрдән дә, йиндәрдән дә була тыелган. Шайтандарның төрләре ислапта бит инде ике төр, кешеләрдән дә, йиндәрдән дә. Был дуга, кардәштәр. Кул аъузу би раббин нас. Әйтте, аъузу, мин һыйынам. Һыйынам дип әйтү, без бит инде Аллаһ Тәаләгә һыйынабыз, унан һаклану, унда һаклану эзләйбез шайтандан. Был да дуга. Лиясрифахум ан сиратиллахил мустақим вал джаддатис савия. Шул Ан-Нас сүрәһендә бит инде шайтан турасында әйтелә, ул кешеләрнең күңеленә васваса кыла ни өчен? Лиясрифахум ан сиратиллах. Аллаһ Тәаләнең тура юлынан ситкә алып китер өчен. Вал джаддатис савия.
Был да тура юл дип тәрҗемә ителә. Тура, төҙ юл, төҙ һуҡмаҡ дип тәрҗемә итә алабыҙ инде. Ҡыҫҡаһы, Әл-Фатиха сураһында, ҡәрҙәштәр, доға бар, тура юлды һорау, һәм был беренсе сура. Ә һуңғы сурәлә, Ән-Нас сураһында, унда ла доға бар, ошо тура юлдан беҙҙе шайтан алып китмәһен тигән. Беҙ 7-нсе биттә туҡтаныҡ.